Сәлам, сәлам, дуслар! Мин Ләйсән Гимаева, ә бу Булат Бәйрамов. Сизгәнегез бар микән, дуслар, сезнең хатын-кызлар нәрсә генә эшләсә дә, һәрвакыт ирләр гаепле кала. Бүгенге Хатын плюс ир скетч-комедиясенең темасы да нәкъ шул хакта булачак. Игътибар экранга! Матурым, син мине яратасыңмы? Әлбәттә, яратам. Ә мин иң чибәреме? Иң чибәре. Тимә! Минем! Битемә! Матурым, мин иң чибәреме? Иң чибәре, иң чибәре. Иң чибәре. Булат. А. Булат, көне буе эшләдем, арыдым. Әйдә урамга чыгып керик әле, һава сулап. Юк, мин дә көне буе арыдым эшләп, утырып кына торасым килә, беркая барасым килми. Телевизор карап. Йо, йо, йо. Әйдә инде, мин бит арыдым. Әйдә инде урамга чыгып керик инде. Әйдә киттек. Юк инде. Киттек әйдә. Булат, а может кинога барырбыз? Юк. А может ресторанга барырбыз? Юк, юк, гуләйтәбез. Гуләйтәсең киләдер бит. Гуләйт. Әйдә, гуләй. Нәрсә булды? Эй, духи сипми. Дай үзем сип карыйм. Кара. Эй, булмады инде синнән дә. Ләйсән, менә бит сибә, кил. Кая әйдә сип, сип миңа. Менә. Сип. Сипмей. Эй, сиңа ышанган мин җүләр. Син нигә миңа шулай карыйсың? Син шундый матур. Да! Ә бәлки дөресен әйтерсең? Нәрсә, битемә бетчә чыккан, что ли? Ә бәлки бер керфегем буялмагандыр? Ә бәлки сиңа 23 февральгә бүләк иткән носкилар ошамагандыр? Әйт, әйт, дөресен әйт. А, син мине бәлки бөтенләй яратмыйсыңдыр? Әйт, әйт, курыкма. Юк, син просто чибәр. Аңладыңмы? Нәрсәгә кычкырасың? Сорарга да ярамый, что ли, инде? Ә бүгенгә шулар. Әгәр дә сезгә безнең видеолар ошаган икән, үзегезнең лайкларыгызны куегыз һәм комментарийларыгызны языгыз. Һәм инде безнең Байрам Family каналына да язылырга онытмагыз. Ирләр һәм хатыннар дус, тату, матур яшәүләргә ни җитә? Мин аны үпмәкче генә идем, белмим нәрсә.